кич, хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда без сезне җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Хәерле кич, Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүче хезмәткәрләр. Сезгә язуыбызның сәбәбе Байлар Сабасы бистәсендә гомер кичерүче кодагыебыз Габделманова Илсиярның гомер бәйрәме 50 яшьлек юбилее. Син өчен күңелдән шушы зур бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шымыр чәчкәседәй ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмәй, озын гомер ит. Балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Гел шатланып яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәрәкәтле матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Шушы еллар эчендә Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, газаплар кичергәнсең, сынмагансың, сыгылмагансың. Берсеннән берсе чибәр, энҗе бөртегедәй ике кыз үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Бүгенге көндә ике кызың өстенә үз улыңдай ике кияүеңнең хөрмәте дә өстәлде. Хәзер балаларыңның шатлыкларына куанып, борчылмыйча яшәргә язсын. Ходай Тәгалә синең шул бәхетләреңә өстәп, сәламәтлек бирсен. Бүгенге көндә әниеңне улылап, зурлап, кайгыртып яшәвең өчендә сиңа туганнарыңның хөрмәте һәм яратуы бик зур. Котлыйм сине кодагый 50 яшьлегең белән. Һич кенә дә картаймыйсың, һаман яшь килеш күрәм. Кан кардәшләр булмасак та, без барыбер туганнар, балаларыбыз кавышып, гомергә пар булганнар. Бүген синең туган көнең, телибез бәхет, шатлык, күңел күгең якты булсын, тәннән китмәсен саулык. Иң изге теләкләр белән кызларың Айзилә, Ләйсән, кияүләрең Ирек, Юлдаш, кодагыең Илнур, Флора исеменнән кодагыең Әнәс, Миләүшә дип тамамлана тәбрикләү хатыбыз. Әлеге котлау сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз. Озын гомер, бәхет, шатлык, һәр эштә уңышлар телибез сезгә. Кояш кебек нурлы ниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни,
яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. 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 Бүләк итәм сиңа җырымны. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, ямьле кичләр телибез сезгә.